Соңгы араларда халыктан морг эшләми, ярдырыр өчен шәһәргә бардык дигән ризасызлык сүзләре ишетергә туры килә. Мөслим моргы гражданнарны соңгы тапкыр рәсмиләштерү урыны ничек эшли? Биредә кешене нинди очракта ярдырырга мөмкин соң? Трудоспособный возраст по приказу без җибәрәбез Әлмәткә. Трудоспособный возрастка түгел, именно эшләгән җирдән, например, кинәт вафат булган, шул кешеләрне җибәрәбез Әлмәткә инде. Группасы булган аның, бәлки зак-зак чирләп яткан, чирем белеп торганбыз без аны, например, но все равно ул безнең үлеп китә икән, для подтверждения, для верификации диагноза без аны шушында тәкъдим итәбез инде. Табиб әйтүенчә, ярдыру эшләре белән тоткарлык лицензия аркасында килеп чыккан. Биредә хастаханәдә яисә өендә үлгән мәетләргә тикшерү үткәрелә. Тик искәрмә бар. Үтерелгән кешеләрне Ярчаллы шәһәренең тикшерү комитеты тикшерә. Вскрытие везде бесплатно. Но убыть яру белән генә тукталмый. Осмотр трупа – это уже платно. Бальзамирование, полное бальзамирование, частичное бальзамирование – это уже опять-таки финансово стоит. В среднем ярдыру ул 8 меңнән 16 меңгә хәтле төшә. Элек дини мотивлар буенча вафат булучыны ярдырмаска да була иде. Тик сәламәтлек министрлыгы карары нигезендә хәзер бөтен кешене дә мәҗбүри ярдыруны таләп итәләр, хәтта 100 яшьлек әбиләрне дә. Быелга уже шушы 2 атнада 8 кеше булды уже. Шул 8 кешенең инде әйтәс килә, опять күбрәк заболевания сердечно-сосудистой системы. То, что значит мы должны будем обращать больше внимания. На втором месте заболевания легочной системы, на третьем месте заболевания пищеварительной системы. Бер мәетне ярып чистартып соңгы елга озатып бирү чыгымнары 8 мең сумнан башлана. Юл һәм бәйрәм көннәрендә ашыгыч булганда түләүләр башка тарифлы исәпләнә. Моргта 4 мәетне озак вакытлы саклау урыны бар. Хезмәт өчен түләү район поликлиникасы кассасында башкарыла. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.